Сираттағы хатты тыңлау өсөн ошы көндәрдә 25 яшьлек күркәм байрамын билдәләүсе Газимә Мөхәммәдүс кызы Үмәр Галинаны сакрабыз. Безнең өсөн кадерле кешебез, әсәебез 25 яшьлек гомер байрамын билдәләй дип башлана хат юлдары. Ул Мәләвез районы Иштуган авылында туып үсеп гомер итте. Уның бала сагы бик авыр хугыш елдарына туры килгән. 6 яшьтән әсәйһез калу, бәләкәй генә сагыннан эшләп үсү. Урман кыркыргалай бәрәләр, хыйыр да һава, сүгелдер утай, мәктәптә ләештыра. Шулай да ошы елдарын ул һагынып искә ала. Әсәем, әсәкәем, ниндәй генә яхшы, йылы ярату һүзләрен теләһәк тә аз булыр төсле. Һин шундай бөек акыл ияһе, һиңә тиңдәр юк был дөньяла. Әсәкәем, барһы өсөн дә рәхмәт. Шатлыгымды ла, һагышымды ла һинең менән бүлешә алам. Һин безнең балаларны ла тәрбияләштең, үстерештең, уларга акыллы кәңәшләреңде әле лә әйтеп утыраһың. Без һине шундай яратабыз. Ата йортын ташламаның. Һәр сак безне өстәл әзерләп көтеп тораһың. Атаебыз инде 30 елдан артык гүр ияһе. Юлай, Фәнир агайларым, гаиләләре менән килеп хәл белешеп торалар. Кадерле әсәй, һөйүклебез, тормыш юлыбыздан ныклы терәгебез һәм ышанысыбыз булганың өчен һиңә мең рәхмәт әйтәбез. Сәламәтлек, күңел тыныслыгы, кайгы-хәсрәтһез көндәр, дөньяга килтергән һәр балаңдың күңел йылыһын, изгелеген тоеп, кадер-хөрмәттә яшәүеңне теләйбез. Һин безгә эшең, холык-фигылең менән һәр сак үрнәк булдың. Һиндәге күңел байлыгы, ихласлык, тормышка еңеллек, дәрт өстәй. Әсәй, яшәү шатлыгы һин безнең өчен, яхшылыктарың менән үрнәк һин. Авыр сакта һиңә таянабыз, безнең өчен һәр сак кәрәк һин. Гомер юлың озын булһын, тыныс тормыш уны биләһен. Яшәү дәүрең бәхет менән үтһен, авырлыктар бер дә килмәһен. Киләсәктә лә дөньябызны ямьләп, бәхеттә, бәрәкәттә, һаулыкта яшә әле дип теләй барлык якындарыгыз исеменнән кызыгыз Фензира. Улдарыгыз Юлай, Фәнир, апайыгыз Менәвәрә, һылыугыз Зифа. Эфир тулкындарындагы йыр да һездең өчен. Рәхим итеп тыңлагыз.